сен башта йога белән шөгыльләнә башлыйсың, аннары син кундалини йога белән шөгыльләнә башлыйсың. Что-то это похоже на секту, ди. Һәм мин бернинди аргумент та китерә алмадым, что бу секта түгел. Миңа калса бик достойный, романтичный үлем. Бу бик матур яңгыр инде. Менә минем тамагым авырта башлады. Әйе. Мутация процессы башланды, ул йогага йөри башлады. Бергә мин яратам шундый куркыныч историяларны. Сәлам. Сез шулай язган подкастына эләктегез. Мин Миләүшә. Мин Гүзәл. Һәм без башлыйбыз. Без бүген сөйләшәчәкбез бик кызыклы китапка таянып, һәм ул китап турында хәзер сезгә Миләүшә бер-ике сүз әйтәчәк. Аның авторы Ли Макентайр, ул Бостон университетының мөгаллиме һәм ялган фән пост-хакыйкать белгече. Һәм ул язган ялган фән турында китап. Ялган фән белгече дигәч, ничектер, как будто ул үзе бер ялган фәнне пропагандирующий шикелле яңгырый бераз. Ну, конспирологларга каршы көрәшүче кебегрәк инде. Конспирологиягә, ялган фәнгә каршы көрәшүче кеше. Һәм без аның отрицатели, как говорится, отрицателями науки дигән китабы укыдык, укыган кадәрен. Һәм хәзер шул китап турында сөйләшәчәкбез. Ул китап берничә бүлектән тора. Анда яссы җир теориясына ышанучылар турында да бар, антипрививочниклар турында да бар. Тагын нәрсәләр бар әле анда? Глобаль җылыну. Әйе, глобаль җылыну теориясын кире кагучылар бар. Һәм янәсе ниндидер мировой мөһим кешеләр һава торышын контрольдә тоталар дигән теорияга ышанучылар турында да анда бераз бар. Һәм бу аларның Ли Макентайр аларның һәрберсен карый һәм алар белән ничек сөйләшергә икәнен тапмакчы була инде алар белән сөйләшү юлын. Әйе, ул бераз анда ниндидер конкретный адымнар китерә. Мәсәлән, шул ук яссы җир теориясына ышанучылар белән сөйләшеп карар өчен ул махсус бара аларның конференциясына. Шундый конференция бар икән. Әйе, һәм миңа ул бүлек бик кызык тоелды, чөнки анда автор белән бергә мин үзем дә бер көләсе килә ул кешеләрдән, аннан соң кызганасы да килә ул кешеләрне, аннан соң ахырдан бик нык ачуны чыгара ул кешеләр. Көләсе килә, чөнки, аңлашыла нәрсә көләсе килә. Менә сез күз алдына китерәсезме, менә бар җирнең яссы икәненә ышана торган кешеләр һәм алар шул кадәр күп ки, алар конференциялар уздыралар бергә. Әйе, бер яктан алар шул кадәр күп, шуңа күрә конференция уздыралар, икенче яктан алар үзләрен җәмгыятьтә изго итеп хис итәләр икән. Менә менә ул планда бик шундый аларның хәлләренә дә кереп була иде. Әйе, бераз гына миндә кызгану барлыкка килде, чөнки анда, мәсәлән, шул конференциядә чыгыш ясаган аерым кешеләр үзләренең изелүләренә, куылуларына карамастан шул идеяларына нык ышанып яшәүләрен дәвам итүләре турында сөйлиләр. Һәм менә шуннан ниндидер автор нәтиҗә чыгара. Янәсе ул кешеләр шул кадәр нык ышанмасалар бу әйбергә, алар кире кайтырлар иде ул уйларыннан. Шул кадәр кеше аларга каршы торганнан соң, аларны кимсеткәннән соң, түбәнсеткәннән соң, димәк, алар өчен ул үтә дә мөһим әйбер, ниндидер дини ышану дәрәҗәсендәге мөһим әйбер, иман дәрәҗәсендәге мөһим әйбер булып чыга бит инде күбесенә. Мин киресенчә уйлыйм, күп очракта үзен изго итеп хис иткән кешеләрнең дә шулай була. Бәлки күп очракта түгелдер, инде кайбер очракларда. Менә шул иман һәм дин белән дә ул аңа тотынып ята. Чөнки ул һәм шул вакытта ул курка аның киресен белүдән, киресенә инандыра торган ниндидер фактлар, ниндидер дәлилләр килеп чыгуыннан. Менә ул аны кабул иткән, һәм ул аның иманы, һәм ул аның белән яши. Һәм, бәлки ул аның тормышында бердән-бер стабиль әйбердер. Аңа ниндидер таяныч бирә торган әйбердер. Һәм ул китсә, ул белмәячәк ничек, үзен ничек тотырга һәм ничек яшәргә икәнен. Һәм ишеп китте минем фикерем. Аның аяк астында туфрак киткән шикелле буладыр инде, әгәр дә аның алып атсалар шул ышануын.
Әйе, һәм аңа кирәк кебек. Әмма менә беләсеңме, иң кызыгы нәрсәдә? Автор ул кешеләр белән күп аралаша бит инде анда, андый ышанулы кешеләр белән. Һәм алар барысы да диярлек шундый бер фикерне алга чыгаралар. Безнең бу ышануыбыз ниндидер иман гына түгел, вера түгел. Безнең ышануыбыз верага гына нигезләнмәгән. Без фактлар белән эш итәбез. Һәм ул фән. Һәм алар әйтергә телиләр, янәсе менә чын фән, менә без укый торган фән, физика дип әйтик инде, аның төп постулатлары ялган, һәм алар менә чын фәнне пропагандировать итәргә телиләр, чын барлыкны күрсәтергә телиләр, һәм кешеләрнең күзләрен ачарга телиләр. Монда ышануда гына түгел иш, монда фактлар бар безнең дип алар үзләренең сөйләмнәрен башлыйлар инде. Алар белән аралаша башлагач, ачыклана то, анда күпчелек нәкъ менә ышануга гына тотынып тора торган әйбер ул, фактларга түгел. Әйе, һәм ул чыннан да ошаган дингә, чөнки автор әйтә инде, менә алар сөйли башлыйлар, так, менә җир яссы, чөнки һәм китерәләр ниндидер дәлил. Һәм син кире каласың аның дәлилен. Алар әйтәләр, ой, нинди котышкыч нәрсә, җир яссы түгел икән алайса дип әйтмиләр. Алар әйтәләр, ярар, менә монысына нәрсә әйтерсең диләр, һәм кирәсе дәлилне китерәләр. Әйе, анда автор как раз аңлата чын фәнни исбатлануның нинди булырга тиеш икәнлеген. Ягъни, мәсәлән, син ниндидер фәнни теория тәкъдим итәсең, гипотеза тәкъдим итәсең, һәм син аңа дәлилләр китерәсең. Синең бер дәлилең шәлперәмә килә икән, син, юк, давайте мин сезгә менә бу дәлилне китерәм дип әйтә алмыйсың инде. Монда менә алар шулай җиңел генә безнең менә бу аргумент бар. Ладно, сез монысын кире кактыгыз. Безнең менә мондый аргумент та бар. Сез әле менә монысын күрдегезме? Бүтән аларның бик күп анда аргументлар, һәм алар бер артлы шул аргументларны чыгарып утыралар булып чыга инде. Анда бит әле шундый бер мисал да бар. Бер шундый авторитетный кеше шул даирәдә инде яссы җирлеләр даирәсендә үзе шундый эксперимент куярга тели, мин күрергә телим дип әйтә үз күзләрем белән. Ничә километрга дип әйтә ул анда. Ниндидер военный ракета белән дип әйтәме соң? Үзе төзегән ракета. Үзе ракета төзи әле, капец, аның күпме акчасы булган име. Үзе ракета төзи. Һәм күпме нилеге, тырышлыгы. Күпме тырышлык белән үзе ракета ясап, менә ничәдер километрга җирнең яссы икән, яссы түгел икәнлеген күрер өчен. Яки яссы икәнлеген күрер өчен, юк бит инде үзенең ышануларына башкаларыннан аермалы буларак, менә ул әйтә, менә мин күрсәм, җирнең яссы түгелгән икәнлеген, мин таныячакмын үземнең ялгышканымны ди. Әйе, һәм ул анда үлә. Икенче тапкырында. Анда үлә, в итоге аннан ул сүзләр яңгырамыйча кала. Әйе, мин аңладым үземнең ялгышканымны дигән сүзләр әйтмичә кала. Әйе, әмма аңа күрер өчен аны 12 километр биеклеккә менергә кирәк булыр иде, шул ракетасында. Ул шуп киткәндә үк кире төшеп үлә инде. Бик, миңа калса, бик достойный, романтичный үлем шундый. Хакыйкатькә барганда. Әгәр ул синең өчен чынлап та иман икән, һәм син менә телисең күрсәтергә ул иманның хак икәнен, һәм үзең барасың ракета төзеп, вообще миңа калса достойно. Бер-ике сүз белән генә аңлатып китик, нәрсәгә нинди аргументлар китерәләр, менә ул яссы җирчеләр үзләренең теорияларына бәйле. Беренчедән, алар НАСА һәм башка шундый берләшмәләр бөтенесе бер сүздә торып халыкны алдалыйлар дип уйлыйлар. Ягъни менә ул янәсе айда төшерелгән фотографиялар, алар студияда төшерелгән бөтенесе, алар чын түгел, һәм чынлыкта әле анда өскә, җир орбитасыннан чыгып китә алганнары юк беркайчанда, һәм беркем дә әле анда күрмәгән чынлыкта нәрсә икән. Һәм бөтен фотографиялар космостан төшерелгән, алар бөтенесе фотошоп, алар чын түгел. Менә теге кеше тагын дәлилләде инде шуны. Чын китеп булмый. Һәм тагын бер аларның дәлилләре, су бит яссы. Мәсәлән, син барасың анда ниндидер океан янына. Ул бит менә мондый.
Ул бит мондай түгел. Без әлбәттә күлеп утырабыз инде, но шынлыкта миңа бик кызык булыр иде менә шул кешенең аңына кереп карарга. Ничегрәк икән ул шундый әйбергә сукырларча ышану һәм сине шул фәнни даирәдә кабул итмәүләрен белә торып та нык тору үзеңнең фикереңдә. Просто автор анда бит үзе үк телгә ала, анда бит бик акыллы кешеләр бар ди, бик белемле кешеләр бар ди. Физика юнәлешендә булмаса да, башка юнәлештә бик белемле кешеләр, бик скептик карашлы кешеләр бар ди. Һәм алар менә шулай ни өчендер менә шул юнәлешне сайлаганнар, ни өчендер ышана башлаганнар шуңа. Сиңа төшмәде син? Бу нигә психика ягыннан бик хәтерләтә. Шундый ничек әйтергә аны, кухня сәясәтчеләрен. Менә шундый YouTube'тан нәрсәдер карыйлар да, аңа менә нык ябышалар шул фикерләргә, сәясәткә бәйле инде. Һәм менә шуны гына сөйли башлар. Үзләре күргән кебек, үзләре шуның ичендә кебек. Ведомый кешеләр дип әйтәсең. Ведомый кешеләр. Ведомый. Безнең микрофоннарга бәйле берничә проблема килеп чыгуга бәйле без өстәлне алыштырдык. Дәвам итәбез. Мин сөйләгән идем, ничегрәк икән ул, андай әйберләргә ышану, тегесе монсы дип, һәм минем башыма шундый килде, минем вживую бер яссы җир теориясенә ышанган кешене дә очратканым юк. Бәлки бу ул кешеләрнең, безнең даирәдә кешеләрнең инде булсалар да оялуы, кыенсынуына бәйледер. Бар бит инде ул, по-любому бар ышанучы кешеләр. Бәлки олы булуның арасында, безнең танышлар арасында, миңа кажется, алар бар. Миңа шул кадәр ул сәер тоелды һәм гайре табигый тоелды. Миллионлаган кешеләр, Бразилия халкының 7% шуңа ышана дип яза. Мин хәзер үземне ниндидер ялган фәнгә ышанган шикелле хис итәм, бу кешеләргә ышанмавым белән. Бездә в целом ниндидер андый ялган фәннәргә булсынмы, чын фәннәргә булсынмы, ниндидер ярылып, ул турыда кычкырып сөйләп йөрүчеләр ул кадәр юк бит инде. Безгә килеп җитмәгәндер ул просто. Әйе, ул безгә килеп җитмәгәндер дип уйлыйм мин. Әле табылмаган бездә ниндидер лидер ул идеяны күтәреп сөйләп йөрердәй, ул табылыр да, елдан-ел арта дип сөйли бит инде автор бу теорияга ышанучы кешеләрне. Димәк, безгә дә кайчанда булса килеп җитәчәк, яхшысы начары да кайчанда бер килеп җитә бит инде ул. Һәм Кашпировский белән теге суларны заряжать иткән шикелле, бу лидер артыннан да йөрүчеләр булачак, конференциялар уздырачаклар татар телендә, яссы җирчеләр. Сиңа менә кара, хәзер галәмдә туризм ничектер киңәйсә, яки ул киңәя алмый. Аны да әйтәчәкләр инде просто алар ниндидер кагазга кул куйганнар, сөйләмәскә өчен барлыкны, чынлыкта җир яссы. Алар бөтенесе, алар бит ышана, что бик күп кеше шул ук фән кешеләре, шул ук анда ил җитәкчеләре, бөтенесе сүз куешканнар, сөйләмәскә өчен барлыкны, сөйләмәскә җирнең яссы икәнлеген. Һәм анда янәсе галәмгә сәяхәткә менгән кешеләр дә утырда сөйләмәячәкләр. Менә мине бик кызык инде менә шул нәрсә. Кеше үзендә нәрсә бар, шуны да башкаларны да шунда катнаша дип уйлый. Шулай ук яши дип уйлый. Мәсәлән, алар бит инде иштә беләләр үзләренең ялгышканнарын, яки куркалар ялгышудан. Һәм менә мәсәлән, анда бар иде шундый эксперимент. Шул яссы җиргә ышанган кешеләр тикшереп карарга уйлаганнар инде, җирнең төрле почмакларында кояш нуры бер үк биеклектә үтәме шул, менә баганаларны ахрысы. Һәм алар фаразлаган урыннан башка урында үткән кояш нуры.
һәм алар махсус күтәргәннәр шул баганаларны. Бер Туры килсен өчен аларның фаразына. Әйе, ул ниндидер документаль фильм турында язган анда как раз шул ясса җирчеләр турында. Һәм бу бит инде позор һәм еллар буе ышанган нәрсә шәлпәрәмә килде. Беркемгә дә бу турыда сөйләмәгез. Без хаклы, җир яссы. Просто анда бит әле нахаду уйлап табырга кирәк ул багананы күтәрергә. Ягъни аның җимерелмәгән получается, просто вот юк, мин ни за что нитмәячәкмен, мин просто багананы күтәрәм и все, күрдем нәрсәнең ничек икәнен и ышанам. Безгә бу яссы җирчеләр турында сөйләшү каттаулы шикелле, син сизәсеңме аны? Чөнки безнең аның белән күзгә күз очрашканыбыз юк андый кешеләр белән. Һәм хәтта ул чит илдә бик нык популяр аңлавымча. Шул ук Америкада бик нык популяр ул теория. Безгә әллә килеп җитмәгән, әллә килеп тә җитмәячәк, белмим. Хәтта менә рус даирәсендә дә, ну, Россиядә дип әйтик, татарларны алмыйча, менә в целом Россиядә дә ул кадәр популярный түгел кебек әле ул. Чөнки нинди тапшыруда, что было дальше тапшыруында ниндидер бер җырчы, монда, короче, куерус фотографиясын исемен оныттым. Килә һәм сөйли җирнең яссы булуы турында, ул аңа 100% инган һәм анда фрик буларак аннан көләләр инде, комментарийларда да көләләр. Әмма ул аңа бик нык ышанып, шулай янып сөйли ул турыда. Ну, в целом әйтергә телим, то что бездә фрик буларак кабул итәләр әле андый кешеләрне һәм алар артыннан ияреп йөрүчеләр. Миңа хәвәсе оят булып китте. Вообще әллә нәрсәләр хис иттем менә. Ник? Ну, менә асылда һәр кеше хаклы бит инде үзенең чынбарлыгын уйлап чыгарырга һәм теләсә нәрсәгә ышанырга һәм ахыр чиктә хәтта бу автор кире какса да һәм гаепләсә дә пост-хакыйкатьне, әмма без пост-хакыйкать заманында яшибез һәм һәр кеше үзенең чынбарлыгында яши. Һәм ни өчен мин гаепләргә тиеш ул кешеләрне? Юк, кара, Ни өчен мин аны гаеплим? үз хакыйкатеңдә яшәү бер хәл. Әгәр дә син, ну, үзеңдә тотсаң улай берне, әмма монда бит төп проблема, алар аны чыгаралар киң аудиторияга һәм үзләренә иярердәй кешеләр эзлиләр. Менә монда китапта бирелгән шундый мисал. Менә гади кешеләр мисалында бу ситуация чыннан да бик безобидный һәм, ну, зыянсыз кебек тоела инде. Әйе. Ну, милы булырга мөмкин. Мәсәлән, анда бирелә шул җылыну, җир планетасының җылынуы, бузларның эрүе проблемасы һәм кешеләрнең моңа ышанмавы, кешеләрнең моны ниндидер миф итеп кабул итәләр яки аңа җитди карамаулары. Чынлыкта ул, ну, хәтта галимнәр фаразлаганнан да тизрәк бара. Һәм барсы кешенең шушы җитештерү өлкәсе китергән зыяннан. Һәм монда китапта бирелә инде Трампның үзен ничек тотуы моңа бәйле рәвештә, аның кире кагуы шушы җирнең җылынуын һәм, ну, асылда просто акча тотасы килмәве, нидер эшләү өчен. Ягъни ул аңа 100% инанган кеше түгел, ул просто аның үзе өчен файдалы ягын тапкан булып чыга. Ул аңа ышанмый. Ул нәрсә, ну, менә башта ул аны кире кага. Ну, ягъни моны просто уйлап чыгарганнар кешеләр, галимнәр, анда нәрсә сөйлиләр инде шунда. Менә кешеләр бит аның турында сөйләшми. Кешеләр бит әйтәләр, моны ялган диләр, яки кешеләр алай түгел дип әйтәләр. Акча тотмыйм аңа. Франциядә налог кертеп карыйлар. Налог ягулыкка, әмма кешеләр баш күтәрәләр, каршы чыгалар, гауга куба һәм шуннан соң аны гамәлдән чыгаралар ул налогны. Әмма ул хотя бы булып карый. Трамп барлык кешеләргә, ну, ул бит инде публичный кеше, бик зур йогынтыга ия кеше, башка кешеләргә тәэсир итә торган кеше. Ну, ул әйтә, ну, юк ди ул глобальное потепление. Чөнки аңа бик күп акча тотасы килми. Аны туктатуга, ну, хотя бы әкренәйтүгә, тәэсир итү өчен
хотя бы аны кызуулатмаска таасир этүү үчүн акча тутасы келмей. Менә бу очракта ул бик зыянлы. Син башка кешеләргә йогынты ясый алганыңны белеп, шушындай нәрсәләргә ышану һәм аларны зур аудиторияга чыгару инде. Трамп авторитетка ия кеше күпмедер һәм аны кайруша куркыныч. Тик шул ук вакытта гади кешеләрнең дә бергәләп җыелышып конференциялар уздыруы, шул рәвешле үз түгәрәкләренә тагын кешеләр китерүләре шулай ук куркыныч бит инде. Автор, бер яктан син башта уйлыйсың, нәрсәсе бар инде? Это смешно. Шанслары килсә шансыннар, нәрсәсе бар. Автор әйтә, юк, алар шул рәвешле, аларның саны арта, ул кешеләрнең, алар үз балаларына күчерәләр ул ышануларны, һәм иң куркынычы шул. Һәм без булдыра алганча менә ул ялган теориялар таралуны тотып торырга тиеш, ул киңәймәсен өчен сөйләшергә тиеш андый кешеләр белән, үз фикерләреннән кире кайтсыннар өчен. Әмма менә без гади кешеләргә нәрсәгә инде аларны переубеждать итеп йөрергә? Менә чөнки автор әйтә, безнең киләчәк безнең балалар кулында. Балалар кулында. Менә бу кешеләр үлеп бетәләр, алар балалар кулында кала, безнең киләчәк. Һәм бу глобальное потепление проблемасы белән һәм башка проблемалар белән аларга эшләргә туры киләчәк, аларга яшәргә туры киләчәк, аларга күзгә күз күрешергә туры киләчәк. Һәм безгә аларны ачык аңлы итеп һәм башларын эшләттерән итеп тәрбияләргә кирәк. Фәнгә дөрес караш белән. Чөнки кемнәрнедер тәрбияләшәк теге кешеләр, фәнне кире кага торган кешеләр. Һәм шундый ук кешеләргә калмасын өчен. Чөнки бу вакыттан җитдирәк булачак ул вакытта ул проблема. Киләчәктә берничә елдан, тагын 20 елдан мәсәлән, бик җитди булачак ул проблема. Просто без, ягъни гади кешеләрнең переубеждать итү сәләтенә бик ышанып бетмим фәнни мәсьәләләргә килгәндә. Аның белән чынлап та подкованный кешеләр шөгыльләнергә тиеш кебек. Әмма икенче яктан галим әйтә ала, мин шуның белән шөгыльләнеп ятарга тиешмен инде, минем болай да эшем муеннан, һәм мин тагын конспирологлар белән аралашырга тиешме дип. Әмма бар бит шундый фәнне популярлаштыручы кешеләр, фән кешеләре үзләренә кызык менә бу әйбер, Панчин мәсәлән. Ул бит ярата шундый конференциялар уздырырга, төрле дебатларда катнашырга конспирологлар белән. Һәм аның харизмасы бар, аның теләге бар, һәм аның өчен шундый, файдасы да бар аның популярлыгы өчен шулай дебатларда катнашып йөрү. Менә шундый кешеләр күбрәк булса, яхшы булыр иде. Панчин вообще классный, обожаю Панчинның ниләрен карарга, видеоларын карарга. Әмма андыйлар күп түгел, по сути аларга кирәк тә түгел инде ул, нәрсәгә ул? Син сизәсеңме, менә без җаваплылыкны үз өстебездән төшерәбез һәм ниндидер башка кешеләргә кушмакчы булабыз аны. Мин үз өстемнән җаваплылыкны төшерәм, чөнки мин тиешле дәрәҗәдә белемле дип санамыйм үземне. Менә мәсәлән, миннән сорасалар, мәсәлән, минем каршыма очрады ди берәр кеше глобаль җылынуга ышанмый торган. Мин аңа бер-ике аргумент китерермен дә, мин просто ышанам фәнгә һәм кабул итәм. Ни өчен глобаль потепление чынлыкта шул дәрәҗәдә куркыныч? Ни өчен ул чынлап та хәзер происходит? Мин ниндидер тәфсилләп сөйли алмаячакмын ул турыда. Алар тәфсилләп сөйли алачаклар, нәрсәгә глобальное потепление чынлыкта юк. Мин просто кабул итәм. Аларның ышанулары, эмоциялар белән ныгытылган. Шуңа күрә просто ул ниндидер каршылык килеп чыкса, конфликт килеп чыкса, мин просто менә шулай диячәкмен. Минем хәлем дә көчемдә булмаячак нәрсәдер аңлатырга. Аңлата алмаячакмын да мин, чөнки мин аның алдында күпкә көчсезрәк булачакмын аргументациядә, скорее всего. Бу китапның ахырында, йомгаклау өлешендә инде автор шундый сүз әйтә һәм мин аны очратам үземнең тормышымда да. Кешеләрне кире кагу белән ышандырып булмый, ягъни аларның аргументларын просто киресен дәлилләп кенә. Менә чынлыкта менә булай ул дип. Чөнки алар чынлап та эмоцияларда күбрәк һәм алар өчен ул иман.
кім жеңіл генә үзенең иманынан баш тартачак беркемдә. Ул сиңа карата нәфрәт хис итә башлаячак иманнан баш тартудан бигрәк. Шуңа күрә кеше белән ихластан сөйләшү кирәк. Бердән-бер кешене ышандыру ысулы һәм кешегә ничектер йогынты ясау ысулы ул ихластан, чын күңелдән сөйләшү һәм аны чын күңелдән хөрмәт итеп сөйләшү. Кешенең сиңа ышануы. Бу зур эш, күз алдыңа китер һәрбер кеше белән ихластан шулай сөйләшү һәм аны бит әле тоташырга кирәк аның белән эмоционально. Һәм моның белән берничә галим, фән кешесе генә шөгыльләнә алмый, моның белән һәрбер теләгән энтузиазмлы кеше шөгыльләнергә тиеш. Һәм чөнки гади кешене, ул гади кеше булып сөйләшкәндә генә, кеше бернинди ярлыкларсыз, фән дигән анда, сәясәт дигән башка ярлыкларсыз, шул вакытта гына ышана кеше бер-берсенә. Менә шуны уйлагач, мин уйладым, минем өйрәнәсем килә буларның барысын, чөнки бу китапта мин вообще бер нәрсә белмим икәнен аңладым. Шул җылыну турында да, ничек кире проблеманың дәрәҗәсендә аңлап бетермибез әле. Аңа ышанмаучылар белән сөйләшер өчен. Башта безгә проблеманың нинди дәрәҗәдә икәнен аңларга кирәк. Яссы җиргә ышанучыларны ничек кире кагыргаларын дәлилләр. Мин аны тоже белмим. Оныттым инде ул мәктәптәге физика буенча үткән нәрсәләрне, экспериментларны, башка кешеләрнең исәпләүләрен. Менә берсен дә хәтерләмим. Башында шулай ике якка бүленде, менә бу яссы җиргә ышанучылар һәм глобаль җылынуны кире кагучылар. Яссы җиргә ышанучылар в целом алар белән сөйләшергә, аларның бернинди зыяны юк шикелле. Абсолютно. Әгәр дә ул просто шуңа гына ышана икән. Әйдә, антипрививочниклар булсын. Алар вирусларны йөртергә мөмкиннәр. Шуның белән алар куркыныч. Әйе. Алар чынлап та куркыныч. Просто яссы җиргә ышанучылар күбрәк смешной. Ул анда бит авторда аларны тәкъдим итә конспирологик теорияларның иң шундый пик дәрәҗәсе. Ул менә шул анда барып җиткән икән инде кеше, димәк ул тегеләрен скорее всего уже үзенә җыеп килгән. Глобаль җылынуны да, чөнки анда мисал итеп китерә, шул конференциядә чыгыш ясаган ниндидер бер кешенең бик нык борчылуын, вот то что антипрививочниклар бездән көләләр. Ягъни вот алар үзләре бит ышаналар башка бергә, бездән көләләр. Глобаль җылынуны кабул итмәүче кешеләр бездән көләләр дип, безгә ышанмыйлар дип. Бу эзотерикның баскычлары кебек. Син башта йога белән шөгыльләнә башлыйсың, аннары син кундалини йога белән шөгыльләнә башлыйсың, аннары син матрица студияга кереп китәсең, аннары син киләсе тормышларга ышана башлыйсың. Бер вакыт бер туган инде безнең, мин йога белән шөгыльләнә башладым дигәч, һәм аңлаттым да инде нәрсәдән гыйбарәт минем йога белән шөгыльләнүем. То что мин иногда менә шул кешенең дәресенә бара алам, аның YouTube'да, Instagram'дагы видеоларын карыйм, тегесен шушы әйберләр турында сөйли, меня сорый, что это похоже на секту ди. Һәм мин бернинди аргумент та китерә алмадым, что бу секта түгел. Мин соңгы вакытта випассанага барып кайтканнан соң миңа әйтәләр вообще инде. Миңа әйтәләр, бу сектага ошатмый. Ул секта. Вот шуны хәтерләтте. Минем ничектер акланасы килә башлаган инде. Юк, мин теләсәм туктый алам дигән шикелле. Мин аңладым, что лучше андый, кирәк түгел инде акланырга. Юк, мин анда бөтен акчамны илтеп бирәм, бөтен шкафларым. Пока миннән акча сорамады, беркемдә мин бушлай йөрим анда. И просто мен әйтергә теләгән, что яссы җиргә ышанучылар ул кадәр куркыныч түгел. Яссы җирнең нинди куркынышы бар инде. Вот без бит инде точно беләбез җирнең яссы түгел икәнлеген. Ул үзгәрми, ул яссыга әйләнә алмый, алар яссы дип әйткәннән. Миңа калса бу даже кызык. Аларның үзләренең ниндидер сәяхәтчеләре һәм ачучылары барлыкка килергә мөмкин шундый. Алар әйтәр: "Ха, мин хәзер җирнең шигенә барып җитәм." Чыгып китәм да. Барып җитми, бер заман ул өенә кайтып җитә.
братцы улту керек деп. Ну алар бит инде көптөндөн ышаналар. Неужели берерсинин алардын чыгып карыйсы келмеген ушундай саякатка? Yo, ну андай кишилер алар балки диванда көбүрөөк отуруп Ну да. айда бүтүн стереотипларды кабызабыз. Давай. Ярар биз осы жер турында көп сөйлештик, глобаль жылуу турында көп сөйлештик. Антипрививочниклар. Алар мене уже көпкө көбүрөөк Россияда, башка айларда ничектир айта алмайм. Bizde прям көп бала тугандан соң прививка ясатмаучы кишилер, прививка ниндидир мутациялар барлыкка китерет деючүлөр, һәм аларның бит түртүп күрсәттердәй мисаллары да бар. Менә бу кишинең баласы авырый башлады прививкадан соң дип. Һәм нәрсә дип җавап бирәсең менә ул кешегә? Кемнеңдер баласы чынлап та авырый башларга мөмкин, һәм чынлап та прививкадан соң авырый башларга мөмкин ул. Монда бит конкрет кишинең шәхси тарихы эшкә җигелә, һәм сиңа уже катылырак сиңа айта аласың инде, но чынлап та шундый исключениялар булырга мөмкин дип. Беркемдә аннан нитеп сакланып кала алмый дип булырга мөмкин миллионга бер шундый бер дип. Ну что, вот менә шул миллионга бергә туры килмәс, шуны ясап турмыйм диергә мөмкин. Ну менә мин үзем мәсәлән, миңа стрёмно, мин тәнгә ниндидер бүтән препаратлар кергәндә. Ул ягы бар аның менә мин антипрививочник түгел, но миңа ясатасы килмәне, белмим. В целом уколдан курку бар миндә, беренчедән. Икенчедән, менә шул син әйткән тәнгә әйбер кертүләре. Күп прививкалар миндә ясаткан, теге мәҗбүри прививкалар инде мин аны ясатам. Әмма грипптан мин бик сирәк ясатайдым кичкенә вакытта, хәтерлим, ниләргә иде. Юк дип языгыз әле, пожалуйста, дип. Ковидтан ясаттыңмы син? Ковидтан да ясатмадым. Ясатмадыңмы? Мин ковидтан ясаттым. Һәм мин аны үз теләгем белән ясаттым. Менә в этот момент мин почувствовала, что мин үземнең гражданлык позициямны ничектер үзем өчен булса да белдерергә тиеш. Мин ковидны ниндидер уйлап чыгарылган әйбер дип уйламыйм. Прививка кирәклегенә ышанам. Һәм мин аны барып ясатам. Грипп очрагында, ну типа грипп сезонга бер була, үтте китте, без аңа ияләштек кебек, ничектер ясатып тормасаң да буласыман. Ә монда җитдирәк кебек тоелды. Ну ул вакытта мин уйламадым аны шул кадәр җитди дип. Гомумән ул ничектер шундый бик ниндидер ну менә шундый бик күп тавыш булып алды һәм бетәр кебек тоелды. Хәзер мин күрәм аның нинди җитди нәрсә икәнен. Танышлар арасында, туганнар арасында прививканы киресенчә хәлен катлауландырыр өчен уйлап чыгарылган дип ышанучылар бар име синең? Минем бар. Һәм даже беләсеңме, әле күптән түгел миңа шундый кыз булды, туганнар белән җыелыштык та, чәй эчеп утырабыз, и ничектер сүз шул ковидка кирип китте дә, әни сорый инде прививка ясаттыгызмы дип инде бүтән сүз юк. Ягъни әйтә безнең бу ясатты ич, бу кеше безнең. Всё, инде мутированный. Мутация процессы башланды, ул йогага йөри башлады. Да. Ну, миндә бар иде анда курку. Вот әле ковид башланган вакытта мин антипрививочник булганмындыр дип уйлыйм. Ковид белән бер тапкыр чирләдем мин. Һәм аннан соң күрәм, аның белән чирләү чыннан да куркыныч икән, чөнки ул минем баш миенә, нервный системага нык тәэсир итте. Менә әлерәк кенә мин бетәнең бүтән тәэсирләре, хәтта чирләдем мин 20-нче елда. О, синең әйе шул ис белән. Бик озак барды иш минем. Ис белән, тәм белән. Әле хәзердән нәрсәләрдер булып алганда. Ну, гомумән психикага нык тәэсир итте. Депрессив халәтләрендә барлыгы килде. Бик тирән. Шуңа мин лучше прививка ясатыр идем. Ә менә ярар прививкаларга ышанмаучылар в целом бер төрле прививканы да кабул итмиләр инде алар күбесе. Ә менә ковидка ышанмаучы кешеләр бар бит әле. Менә син ковид белән авырый башлаганнан соң аңлагансың, что бу чынлыкта бик җитди әйбер, куркыныч әйбер. Әмма антиковидниклар дип әйтик инде. Алар бит ул авыруны махсус таратыла дип уйлыйлар.
сен көрген бар еді ма, инстаграмда бик көп иде, тиктокта бик көп иде видеолар шул заманда, янәсе күктә сәер эзләр кала, һәм ул самолет изенә охшамаган, самолет изе башкачарак таркала, бу башкачарак таркала, янәсе ниндидер химический нәрсәләрдер сибеп йөриләр шәһәр өстендә, һәм кешеләр авырый башлый дип. Мин шундый бик конспирологияга каршы бүтән фәнни әйберләрне кабул итә торган кеше кебек сөйләшеп утырам инде, но в какой-то момент миндә дә булып алды менә шундый зерно сомнения, а что если реально бу авыру махсус уйлап чыгарылган, махсус кешеләр авырсын өчен эшләнә торган әйбер дип. Син аны килгән юк. Әле генә сөйләдем, шул өчен дә бар. Ну менә аннан түгел, конечно, мин уйлаган идем, прививка мәсәлән шулай булырга мөмкин. Наоборот, сиңа нәрсәдер кертәләр. Ниндидер вероятности. Ковид белән мин ул вакытта әле очрашмаган идем. Хәзер шулай әйтәм, ковид димә, как будто ниндидер Волан-де-Морт дигән сүз кебек, шунда әйтергә куркыныч сүз кебек була. Чыккандан ниндидер сопротивление белән чыга. Ул вакытта очрашмаган идем һәм шуңа күрә аңа карата минем шикләрем юк иде. Типа, ул просто не существует минем өчен. Ну, ниндидер гайбәтләр кебек итә. Ул миңа үзе килгәнче. Миннән шулай каршы, о, сәлам. Минем тәмем юккач, вау. Бар икән ич, оказывается. Кстати, менә шул шикләнү миндә яңадан булып алды менә әле 1-2 көнлек кенә, но ковидка бәйле түгел. Бу соңгы 1-2 атнада бүтән кешенең тамагы авырта. Син сиздеңме аны? Я тамагында нәрсәдер бар, я бурыны тыгылган, я грипп сезоны диләр. Әбиләр тиңдә ни сарымсак сатып утырган. И как теперь не верить, что аны һавада сибеп йөриләр менә? Мин бер көнне шулай дип уйлап утырдым. Ну, вообще-то, хәзер нәрсәгә ышансаң да була кебек инде, чөнки вот әйттең сиңа подкаст башланыр алдыннан анда Тиньковның тавышын сатуы турында. Бер кызның тавышын, ну, просто нәрсәләр озвучивать итәргә алганнар. Банкның эчке эшләре өчен, эчке операциялар, сотрудниклар өчен инде, да, бот ясарга уйлаганнар. Но берничә елдан соң ул кыз үзенең тавышын 18+ уеннар озвучкасында тапкан. Ягъни синтезын инде үзенең тавышын. Һәм тавышының синтезын. Һәм хәзер банк белән судлашалар. Банк әйтә, без бернинди законга каршы әйбер эшләмәдек. Без сезнең тавышыгызны кулланмадык. Ну, типа, сезнең тавышыгызны кулландык, инде ул синтез. Аны бот эшләде. Ул инде хәзер яңа тавыш кебегрәк дип. Тавыш бит ул биометрический данные булып санала. Шуңа күрә кешенең данныен урлаган кебек килеп чыга. Хәзер менә непонятно. Шул ладно, бу турыда аерым подкасттар. Тукта, син әйткән идең, мошенниклар хәзер безнең тавышларны кулланып, просто шалтыратып, анда акча сорый яки нәрсәдер башка нәрсә эшләр безнең туганнар белән. Взлом башка дәрәҗәгә керде, башка дәрәҗәгә менде. Ни өчен без ышанмаска тиеш, безне күктән сибеп агулап йөриләр дигәнгә? Ни өчен? Меня шундый уят, конечно, моны әйтергә, но мин серьезно, бераз гына минем менәмдә ни бар? Шик орлыгы бар минем башымда. Минем хәзер уже юк кебек. Ну, ничектер кешеләрдән начарлык көтми башладым, что ли. Юк, гади кешеләрдән мин дә берни начарлык көтмим, но менә бу сугышларда как будто бы кемнәргәдер файдасы бар сыман аның. Ничектер просто кырылуы. Бүтән кеше бер кеше дә андый глобальный түгел. Просто безнең өчен ул бик җитди әйберләр һәм бик куркыныч әйберләр. Шуңа күрә алар безнең өчен безнең бүтән дөнья картинасын каплыйлар. Шушындый зур проблемалар. Һәм аларга бәйле кешеләр, аларны барлыкка китерүче кешеләр безнең өчен шулай ук үзеннән үзен дидер масштабный, мощный, зур нәрсәләргә әйләнәләр. Не просто кеше, чынлыкта без бүтәнебез кешеләр, без просто кешеләр. Без бу җир планетасында яши торган ниндидер җан ияләренең бер төре генә. Без андый масштабный түгел. Бу бик матур яңгыр инде. Менә мин тамагым авырта башлады дип торганнар. Маратның тамагы авырта башлады, исизми башлады, Әдилия шулай. Ну, исизме тамагы авырткан нормально инде ул анда тоташкан бит инде алар.
Ну, грипп сезоны дейді, мен асаным салтатушы әби. Де просто грипп деп ойлаймын. Ну вот, әби нирек екен мені қарағанда демек. Мен әбиге қарағанда домырақ получается. Бұнда. Чил әби. Да, шул конспирология түгел инде монысы ярар, конспирологиядан кеттік. Ялған фәннәр. Астрология, біздің яратқан... Почему? Нәрсе почему? Почему яратқан? Почему ялған? Ну, простите, Ну, не простите. аларның доказательный базасы yok һәм алар Қоя сен матрицаны қараймын, сен анда восьмерка yok. Неге сен шекленіп отырасың менде? бірнендей экспериментларны өте алмаған. Ол просто, шулай ук вера инде. Вера кабул итү. Кирәкми, аңа ышанган кешегә дәлилләр кирәкми. Нәрсә? Ну, менә сен қарайсың кешеләргә. Ага. Һәм алар подтверждают аны. Ну, алар үздәре тере дәлил кебек. Менә сен матрица судьбаны Ну, қарайсың. точно, ун бар, име? Мин уже белә башладым. Аны точно ун бар икән, но унны мин яхшы сизәм. Ун нәрсә ул? Ун шундый кайфовать итү тормыштан. Һәм цикличность. Ага. Юк, мин аның бер караганда бернинди куркынычын да күрмим инде ул әйбернең. Һәм аны өстәмә корал буларак кулланырга була дип уйлыйм, чөнки ул интересный әйбер. Да. Без бит инде бик яратабыз үзебездә казынырга, үзеңдә казынырга яраткан кеше өчен. Менә син психология ягыннан казындың, име? Аның хотя бы ниндидер теге теориялар бар, дәлилленгән әйберләре бар. Шулай ук погрешностьлар күп булса да инде. Ну, сиңа җитми башлады, сиңа тагын кызыграк әйберләр беләсең килә, башка яктан беләсең килә. Һәм син матрица судьбы үзеңнән карыйсың. Таролка барга мөмкинсең. Ну, Таро, конечно, конечно. Да. Таро реально. Ну, менә анысы чынлап та теге үзеңнең өчен барлыгын тудыру инде. Программировать итү үзеңне Анда, типа, теләсәң әйтеп утырып куйында, ул ниләр буенча рәсемнәрне теләсәң интерпретировать итеп була, по сути. Ну, ничек кирәк? Ну да, күбрәк. Алар куркыныч була башлый, когда кешеләр андый төр белгечләргә дип әйтик, ниндидер авыр тормыш ситуациясында калганда мөрәҗәгать итсә, һәм менә соңгы ышаныч уже, соңгы нокта менә, хотя бы менә шушы миңа таролог ярдәм итсен, хотя бы шушы астролог миңа ярдәм итсен, шушы багучы миңа ярдәм итсен дип барса, анда күп акчасын да калдырса, ул җитмәсә, менә андый ситуациялар куркыныч. Ну, без менә шу тарологлар... Да, синең 8-нче нең финансовый кармада тора, шуңа күрә ашамыйсың син аларның бөтенесенә. Мин былай да беләйин бит инде 8 бармы. Мин аны хамын. Без шулай тарологларны нитеп әйтәбез, но бездә бит татарларда әбиләр бар. Бүтән җирдә алар юк та, Өшкерә торган әбиләр. Бездә... Ну, мин обожаю шкырган. Бик популярный бит ул. Но шкыру, кстати, ярар, бөтенесен бер нигә боткага кушып бетердек инде без буларның. Шкыру, аңлавымча, ул дин ягыннан да кабул ителгән әйбер. Намазда булган кеше, диндә булган кеше шкыры ала. Мин вообще менә дингә бәйле рәвештә аны белмим. Но гадәттә Менә багу киләчәкне күрү, үткәнне сөйләү, ансы инде дин не поощряет. Син шундый әбиләр белән күрешкән бармы? Буга тора. Минем андый әбиләр белән күзгә күз күрешкәнем юк, но әни постоянно сөйләп тора, менә ул тегендә барган, ул монда барган, кисәк кенә авырый башлап егылып киткәндә, үзенең аяк киемендә энә табып, нигә әбигә барган, әби сөйләп биргән, аннары хәле яхшырган, постоянно шундый әйберләр сөйли. Минем менә буга торган әбиләрне күргән юк. Менә эшкәрә торганнарын, чистарта торганнарын, шундыйларны күргән бер. Эшкәртә торганнары Мине бик күп йөрткәннәр иде андыйларга. Мине бер бабайның эшкәргәнен күргәнем бар иде минем кичкенә вакытта. Һәм эшкәрүне в целом диннән аерып карасаң да, мин аны бик яхшы әйбер дип кабул итәм. Чөнки ул шуяк терапияның бер төре шикелле инде, кеше үзенең тавышы, анда бит инде без аңлап бетермәгән биохимик процесслар кушыла торгандыр инде, ис һәм чынлап та давалауга ярдәм итәдер ул кешенең психик халәтен яхшыртып, менә шул ниләр аша
Өшкүрүлөр, түкүрүлөр ошо. Но ул синин тилде сүйлөшмөсөк, аураны сейчас тартайын. Вот әле аңладым мен аны. Просто сейчас тартайын. Мен кичкене вакытта менин күзгө орпа еш чыгайды. Һәм әби мине өшкүрәйди. Минем, кстати, әби үлгәннән соң орпа чыкмый башлады күзгә, прикинь. Шизомагия. Чөнки өшкүрүчү юк. Ну да, өшкүрүчү юк, чыгып тормаса да була. Һәм ул менә гел битәйди. Просто мин 100% инанганмын әбинең өшкүрү ярдәм итеп. Һәм әбинең өшкүрүе ул бит дугалар белән өшкүрмиде, ул нидер такмаклар белән өшкүрәйде. 1 2 3 күккә 3. Минем кулым түгел, Гайша Батман колы дип өшкүрәйде менә бу йодрык белән. Безгә. Син хәтерлисеңме бүтән такмакларын? Ну, Или алар бар микән интернетта? Бар, Чөнки карсанда була. мине дуалар белән өшкүрәләр иде. Вот мине дугалар белән түгел. Мен күргән юк такмак белән. Вообще ниндидер бик кыйммәтле. Һәм әби менә шулай итеп җылы итеп өрәйде безгә. А еще тагын менә шулай торалар. Әйе. Шайтан. Вообще рахат була. Ну, вот укырга кергәч Казанга авыр иде инде. Узак ялаштым шәһәргә. Шәһәр минем урын түгел инде вообще. И берәр елдан соң шунда искә төште, өшкүреп була икән. Һәм мин әнигә шалтыраттым. Әни, син мине өшкүрә аласыңмы? Әниң өшкүрә аласың име? Беренче тапкыр шулай булган иде. Ну, минем тормышның беренче периодында. Прям менә сизәм, миннән каннар суырылган икәнен. Һәм мин әйтәйдем әнигә шалтыратып. Әни, мине өшкүрсәң әле. Прям биткәч. Һәм ниндидер көч бирә. Как будто менә сине чынлап чистарттылар, һәм сиңа нидер һава өрделәр, что ли, яңа чиста көч. Һәр кешенең үзенең шундый нәрсәседер бар инде, кемнеңдер ул дин, кемнеңдер ул өшкүрү, кемнеңдер, мәсәлән, мин бик нык хәлсез туйсам үземне соңгы ярты елдадыр, минем шундый уй килә, минем Андрейны күрәсе килә, минем Андрей белән сөйләшәсе килә. Ул Андрей юк, мин аның йога дәресләренә йөридем, һәм бергә Кабардино-Балкарияга барган идек. Просто мин искә төшердем, шул Кабардино-Балкарияда аның просто нәрсәдер турында сөйләп утыруы, энергия турында, аура турында. Мин улай берләргә ышанып бетәм дип әйтә алмыйм. Мин аның күбесенә ышанмыйм. Но аның менә шул тыныч кына нәрсәдер турында сөйләп утыруы, мин шул кадәр расслабляюсь, һәм миңа тормыш шул кадәр куркыныч түгел кебек тоела башлый. Дөньядан, кешеләрдән курку килми. Вот синең каршыңда абсолютно нормальный, обычный кеше шулай спокойно гына сөйләшеп утыра. И миңа шундый рәхәт. Һәм мин соңгы вакытта менә сизәм, Андрейның берәр практикасына барасы килә, кодакка басасы килә, хотя просто тыңлап утырасы килә, аның нәрсәдер сөйләгәнен дип. Вот. Өшкүрү ярар. Бездә бит инде Балтачта Удмурт, Мори авыллары бар бит инде. Һәм минем күп тапкыр ишеткән бар, янәсе удмуртлар, морилар порчаны вадиттергә яраталар. Порча татарчанчык була әле ул. Бузым. Бузым кертергә яраталар дип. Һәм берничә шундый историяда ишеткән бар инде, шундый койса авылга диделәр әле ул. Урта көшкәткә барып укыткан безнең укытучы безнең мәктәптән. Һәм аның аяк киемендә көн саен үзе таба торган булган энә, я шундый нәрсәләр чәчләр анда. Һәм Дигән мин яратам шундый куркыныч историяларны. Һәм ул өшкерткән инде. Һәм менә бездә бик ышаналар, что морилар, удмуртлар яраталар андый бер эшләргә, һәм аларның монда бит әле ышану бер хәл. Аларның эшләгәненә ышану, аның килеп чыгасына ышану да бар бит әле. Мәсәлән, мин кабул итәм, что возможно, нәрсәгәдер инде белмим. Бузым ясарга теләүче кешеләр булырга мөмкин, хәтта син белмәгән кешеләрдә. Просто вот ярата ди андый бер белән шөгыльләнергә. Но ул чынга ошамы юкмы, менә ансында минем шикләрем бик зур. Ул просто вот аны можно воспринимать как уен. Ну вот аның уйнысы килә. Ә минем уйнысым килми. Ну салды ди ул минем аяк киеменә энә. Мин алам да ташлыйм инде шуны. Но әгәр синең көчең күп булса, синең энергияң һәм тотрыклылыгың, ул сиңа вообще беренче тәэсир итмәскә мөмкин. Но икенче яктан булган бит шаманнар бик күп булган элек. Хәзер дә бар алар. Но элек прямалар күп булган. Алар бит инде юктан гына булмаганнар. Алар булган кара шаманнар, булган ак шаманнар.
һәм алар бик йогынтылы кешеләр булганнар. Алар Тәңре белән турыдан-туры сөйләшә торган кешеләр булганнар. Һәм чынлап та кешеләргә тәэсир иткәннәр. Алар кешеләрнең тормышлары белән ничектер, аларның кулларында булган кешеләрнең тормышлары һәм шул бузым да, шушы багучы әбиләрдә, эш күрүче әбиләрдә шушы культураның бер дәвамы сыман һәм ул миннән бик көчле нәрсә дип саныйм. Буш урын түгел. Ышансаң, әйе. Хотя бик күп сөйлиләр, реально әни бик күп сөйли анда әйберне. Авылда бик күп. Авылда бар безнең эш күрүче Шундай кызыксызны бит әле күрше, Марилар белән дә күрше авыл. Күрше авылда Марилар бар безнең. Ну, Мари авылы Юк, бар. якын инде сезгә бик. Күршедәге Мари авылы, анда инде татарлашкан Марилар шикелле алар. Чөнки Мариларда бит әле сакланган, аларның мәдәниятендә урманга китеп ниндидер ритуаллар, обрядлар әйе, алар бит мәҗүси күбесе. Нәрсәгә алар бузым салырга телиләр? Мин шунысын аңламыйм. Бәлки кешеләр, менә татарлар, мәҗүси булганга шулай, уйлап чыгарганнардыр инде үзләренә. Менә без бит инде аңламаганда нәрсәнедер ул безгә куркыныч булып тоела. Типа алар ниндидер анда юллар башкаралар. Какой кошмар, алар безгә бузым салырга мөмкиндер. Әле миңа кемдер әйткән иде, типа вот Марилар кулыннан алып әйбер ишмә дип, Марилар кулыннан алып әйбер ашама дип. Без нидә күрше Ульял авылында авыл бәйрәмендә булган идек. Мин дә рәхәтләнә башладым, аларның бөтен боткаларын, бөтен кыймакларын, бер нәрсә булмады. Без все-таки бу эзотерикага һәм ялган фәннәргә аерым бер чыгарылыш багышларга тиеш. Чөнки менә шул опять-таки боткага әйләнү була инде, всё же, менә шул йога тирәсенә кадакта туру, матрица судьбы, без гел кирип китәбез шулай берләргә, ул безнең тормышның ниндидер бер өлешенә уже әйләнә башлаган. Һәм Безгә, бәлки безгә сораргадыр, әгәр сез тәкъдим итә алсагыз безгә бу турыда берәр китап. Можно шулай ук ниндидер ялган фән турында, ялган фән эзотерика турында. Без рәхмәтле булыр идек. Сезнең танышларыгыз арасында конспирологлар бармы? Ул ясы җиргә ышанучылар бардыр дип уйлыйм мин. Алай ачыктан-ачык сөйләп бирүчеләр. Антипрививочниклар бармы? Бәлки сезгез антипрививочниктер, ни өчен сез шундый ышануны кабул итәргә булдыгыз? Эзотерикага ничек карыйсыз, шул матрица судьбыга ничек карыйсыз? Кыскасы, языгыз үзегезнең карашларыгызны. Һәм нәрсә уйлыйсыз эш күрүче әбиләр турында? Әйе, эш күрүче әбиләр турында, бузым чыгаручы әбиләр турында. Очрашканыгыз бармы, үзегезнең тарихларыгызны языгыз? Полигон ниндидер куркыныч историялар бардыр һәр кешенең копилкасында бер булса да. Шуның белән шул азакка кадәр каравыгыз өчен рәхмәт. Киләсе чыгарылышка кадәр. Очрашканча.